Исәнсез, хөрмәтле музыка уен коралларын яратучы тамашачыларыбыз. Безнең моң сандыгыбызда иң борынгы уен коралларының берсе. Уен кораллары гына түгел, уен коралларының атасы дип әйтсәк дөрес булыр. Миннән борынгы табышмак, борынгы уен корал турында борынгы табышмак. Игътибар. Киереп торган нәрсә икән? Очып киткән нәрсә икән? Барып тигән нәрсә икән? Кан чыгарган нәрсә икән? Әйе, күбегез дөрес әйткәндер, сүз ук белән җәя турында. Менә бу иң борынгы уен коралларының берсе. Бу җәя. Дөресрәк әйткәндә, бу музыкаль җәя яки җәя кубыз дип тә әйтергә була бу уен коралын. Сез әйтерсез, бу бит җәя музыка уен коралы түгел, һәм сез дөрес булырсыз. Элекке заманнарда, мәсәлән, уен кораллары янда булмаганда, яки бигрәк тә бик нык борынгы мәҗүсилек чорында ук менә шушы сугыш кораллары музыка уен кораллары буларак кулланылган. Дөресрәге, музыка уен коралы дип әйтелмәгән ул вакытта, йола уен коралы, культ уен коралы дибез. Бу очракта бу сугыш культы белән бәйле музыка уен коралы. Менә күз алдына китерегез, сугышчылар, меңәрләгән сугышчылар тезелеп утыралар да, һәм барысы да бер төрле ритм уйныйлар. Шушы ритм сугышка җайланырга, ниндидер сугыш көенә керергә ярдәм итә. Әлбәттә, инде җәянең кылы тарттырылган була. Мәсәлән, чәчтән яки башка төрле табигать материалыннан. Бу очракта полимер материалдан, пластмастан тарттырылган. Бу яңгырайышлы. Тавышы көчәйсен өчен менә шундый бер кичкенә генә тартма куела. Тавышны көчәйтәбез. Һәм монда инде әлбәттә көйләр уйнау бик авыр, ләкин тырышса музыканы көйлә чыгара ала. Шушы уен коралында төрле ритмнар уйнарга була. Хәзер сезгә кызыктыр инде, без нинди ритмнар уйныйбыз. Яңадан бездә кунакта Айдар Закиров. Без аның белән кичкенә генә импровизация уйнап күрсәтербез. Бәлки сезгә ошар. Айдар, рәхим ит. Ничек, тамашачылар, сезгә ошадымы безнең ритмнар? Мин уйлыйм, бу ритмнар күп кешегә ошагандыр дип. Инде бүгенгә сәхифәбезне төгәллибез. Киләсе очрашуларга кадәр.